Хәерле көн, исәнмесез укучылар. Математика дәресен башлыйбыз. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп. Белемдә көч. Дөньяда иң зур байлык белем ди татар халкы. Әйдәгез без дә вакытыбызны сарыф итмик, белем алырга ашыгыйк. Укучылар, аңлатмаларга игътибар белән карагыз. Аларны нәрсә берләштерә? Дөрес, аңлатмаларда тапкырлау гамәле башкарыла. Тапкырлау бер төрле кушылучыларның суммасын алыштыручы гамәл. Ә хәзер аңлатмаларның җавабын табыйк. 4 тапкыр 6 – 24. 3 тапкыр 9 – 27. 2 тапкыр 4 – 8. Соңгы аңлатманы шишкән вакытта кыенлык туа. Беренче 3 аңлатманың җавабын җиңел генә исәпләдек. Соңгы аңлатмада күп урынлы санны бер урынлы санга тапкырларга кирәк. Бу мисалны шишкәндә без кыенлык белән очраштык. Укучылар, бүген дәрестә без күп урынлы саннарны бер урынлы санга тапкырлау белән танышырбыз. Тапкырлау тамгасы математика фәненең үсешендә зур роль уйнаган. Иң беренче булып, тапкырлау тамгасын һәм тапкырлау гамәлен баганалап башкаруны инглиз математика Уильям Оутрот кертә. Соңрак 1698 елда немец математика Готфрид Лейбниц эшләрендә нокта рәвешендәге тапкырлау тамгасы барлыкка килә. Тапкырлау гамәлен башкарган вакытта ялгышмас өчен тапкырлау таблицасын яхшы белү кирәк. Ләкин моннан тыш, разрядлар белән эшли белү, алу һәм кушуны дөрес һәм тиз башкару тапкырлау гамәленең компонентларын һәм алар арасындагы бәйләнешләрне белүдә бик мөһим. Укучылар, тапкырлау гамәленең компонентларын искә төшерик. Тапкырлау гамәлен башкарганда беренче һәм икенче сан тапкырлаучылар, ә килеп чыккан нәтиҗә тапкыр чыгыш дип атала. Укучылар, әйдәгез мисалга тукталыйк. 43224 тапкырлыйм 2. Мисалны баганалап языйк. Онытмагыз, һәр разряд санын үз разрядына язабыз. Тапкырлауны берәмлекләрдән башлап тапкырлыйбыз. 2 берәмлекне 4 берәмлеккә тапкырлыйбыз, 8 килеп чыга. Җавапны берәмлекләр астына язабыз. 2 берәмлекне 2 дистәгә тапкырлыйбыз, 4 килеп чыга. Җавапны дистәләр астына язабыз. 2 берәмлекне 2 йөзгә тапкырлыйбыз, 4 килеп чыга. Җавапны йөзләр астына язабыз. 2 берәмлекне 3 берәмлек 1000гә тапкырлыйбыз, 6 килеп чыга. Җавапны берәмлек 1000ләр астына язабыз. 2 берәмлекне 4 дистә 1000гә тапкырлыйбыз, 8 килеп чыга. Җавапны дистә 1000ләр астына язабыз. Һәм соңыннан җавапны укыйбыз. 86448. Укучылар, шулай итеп, башка язмача исәпләү ысулларындагы кебек, баганалап тапкырлауны да алгоритм буенча башкару мөһим. Тапкырлау алгоритмын истә калдырыгыз. Тапкырлаучыларны һәр разряд санын үз разрядына язабыз. Берәмлекләрне тапкырлыйбыз, дистәләрне тапкырлыйбыз, йөзләрне тапкырлыйбыз, берәмлек 1000ләрне тапкырлыйбыз һәм шулай алга таба тапкырлауны дәвам итәбез. Ахырдан җавапны укыйбыз. Балалар, без сезнең белән күп урынлы саннарны бер урынлы санга тапкырлау алгоритмын үзләштердек. Дәресебез сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанам. Мин сезне дәресебезнең практик өлешендә көтеп калам.